Җыр ишеттем Сабан туенда, Батыр авылдашым турында. Йолдыз кашка атлый кыр буйлап, Хафиз җайдак бара җыр җырлап. Карабодай кыры ак чәчәк, Бал кортлары ширбәт җыялар. Ак чәчәктәй безнең киләчәк, Имин генә булсын дөньялар. Йолдыз кашка юрта кыр буйлап, Хафиз солдат бара уй уйлап. Карабодай кыры кап-кара, Ак чәчәкнең таҗын җил өзде. Киләчәк көн өчен дау бара, Ир улына карый ил күзе. Йолдыз кашка чаба кыр буйлап, Тирә-юньдә тора ут уйнап. Идел суда ялкын шәүләсе, Ак күбекне ал кан кызарта. Тупчы Хафиз яшен ядрәсен Фашист йөрәгенә төз ата. Йолдыз кашка эзен даладан Яңгыр юган, җилләр ялаган. Ядекәре җуелмый батырның, Даны калды илне буйларга. Идел су ярында һәйкәле Карап тора тыныч елларга. Сыймады көй иркен болынга, Кырлар киңлегенә сыймады. Язгы ташкын булып агылды, Күңелләрдә дулкын уйнады. Хисләр дәрьясында, дулкында Ялгыз аккош йөзде моңаеп. Аккош түгел, сагыш тирбәлде. Бер калкып, бер күздән югалып, Күтәрелде аннан биеккә Нур тамызып канат очыннан. Горурлыкка әйдәр көч туды Моңсу йөзгән сагыш кошыннан. Хыялымда биек күкләрдә Оча ул кош һаман кагынып. Бүгенгедән карап үткәнгә Авылдашны җырлыйм сагынып. Авылдашлар яуга киткән юлдан Килдек бүген Сабан туена. Бәйрәм! Сугыш! Июнь сүзе белән аралашып керде уема. Якташларым шунда җыр җырлады, Авылдашым Хафиз турында. Җилләр тынды, таллар тибрәнмәде, Көмеш сулы инеш буенда. Ул моңлы җыр күңел дәрьяларга Чишмә булып аккан чагында, Онытылдык. Кайнар самавырлар Суындылар чирәм табында. Шундый әсәрләнү кичердем, Кычкырасым килде, Өч күлем! Картларда исемең булмаса да, Җисемең бар Рәсәй җирендә. Пьяна елга, ераклардан агып, Дулкын каккан кебек Иделдә, Язмышлары синең улларыңның. Ватан язмышына кушылган. Канат ярган синдә Хафиз бөркет Күтәрелеп очкан шушыннан. Сталинградны, Россияне саклап, Башын салган Идел ярында. Герой шәһәр гранит һәйкәл ачкан. Һәйкәл салган аңа авыл да. Берсе, мәрмәр таштан, Берсе, мәхәббәттән. Күңел энҗесеннән, чардуган. Яу кырында ауган ир-егетне халык күңеле исән калдырган. Хафиз җәене. Утырабыз сары өй каршында, Пар күгәрчен гөрли кыекта. Сүзне башлый күрше Габбас ага. Хафиз туды менә шул йортта. Сөлек бала иде. Башына ул шук бүреге киеп тугандыр. Бишектән үк димим. Тәпи баскач, усаллыкка билем бугандыр. Биштә иде микән, алтыдамы? Хәзер ничек төгәл әйтәсең? Ни еларга, ни көләргә белми, зарлана бит берчак әнкәсе. Нишләтергә дисез бу малайны? Бер разбойник, чистый, билләхи! Юньле бала тавык кош өркетеп, тик томалдан күкәй урламый! Сорамыйча алган, карак түгел. Без көләбез, әнкә ачулы. Хафиз үзе кайтып кергән иде, әнкәнең дә йөзе ачылды. Чандыр гына малай, буйга озын, такыр башын кояш ут иткән, кара тутлы йөзе Әй, елмая! Әйтерсең, ул тутый кош тоткан. Йомарланган кулын ача малай, уч төбендә кылчык кармаклар. Йомырканы Хафиз ник урласын? Әнә алар, ата караклар! Кемнән алдың? диләр белмәгәндәй. Төпченеп тә юк бит торасы. Шул чүпрәкче Камал абзыйдан ла! Хафиз, кармак күпме торасың? Белмим, диде малай. Миңа бирде ике йомыркага бер кармак. Телен тешләр иде, тик соң инде, учын япты каты йомарлап. Кармакларын гына алмасыннар, башкасына риза түзәргә. Йомырканы зерә алмам, диде, туры карап безнең күзләргә. Эш болайга киткәч, кем тиргәсен? Шундый чая иде карашы. Ярар, бәбкәм, балык каптырырсың. Аркасыннан сөйде анасы. Ап-ак кәтүк сүтеп иште Хафиз. Кармакларга дигән җепләрен. Ай, белсәңче, шунда гомер җебен Язмыш кулы ничек ишәрен. Өй кыегындагы пар күгәрчен Күтәрелде зәңгәр һавага. Габбас ага телен йоткан кебек Озак карап торды аларга. Күгәрченнәр очты күл ягына, Су читенә барып төштеләр. Яр буенда гөжли бала-чага, Барысы да Хафиз төслеләр. Түгәрәк күл өсте, көмеш көзге, Җил тибрәтми яшел камышны. Габбас ага кабыза Беломорын, Көйрәтмәкче ахры сагышын. Тик папирус яндырудан гына сүнәсе юк сагыш утының. Һәм ул сөйли башлый күршесенең ничек итеп җәен тотуын. Бүлдермәкче берсе. Җәен дип син, каян килсен безнең күлләргә? Эх, җәене түгел, мыегы кыйммәт! Ирек бирче тәмләп сөйләргә, иң беренче әтәч азан әйткәч, камышлыкта Хафиз югала. Кызыл чаршау корган ятагыннан башын суза кояш дөньяга. Мондый чакта балык шәп чиертә, салдың каба, тарттың, аласың. Беләк юанлыгы шыртлакасын, Үрдәк хәтле карп баласын. Чү! Тагын да чиерткәндәй була. Ябыша Хафиз кармак сабына. Калкавычы баткан, кармак чыкмый. Иптәшләре җыела янына. Авыз ералар бит, җәен, җәен! Бәхетең дә, малай, чат сиңа! Тартып өзәр иде, кармагы жәл. Чишенә дә Хафиз чулт суга. Капкан бит әй, бүрәнәдәй җәен. Кояштыр диң, чын, җир упсын ла! Судан чыгып, алачыкка чаба, нәкъ җәядән аткан ук сыман. Аннан килә авыр лом күтәреп, тагын чума күлнең төбенә. Менә җәен сиңа, су өстендә, зур бүрәнә башы күренә. Аның белән бергә Хафиз калка, җәененә утыра атланып, авыз ера-ера кармак эзли, бака үләннәрен актарып. Егетлек. Әй үсмер чак, тиле шаянлык, Әй үсмер чак, шаян тилелек! Ятасыңмы күлләр төбендә Бака үләненә төренеп? Югалдыңмы авыл юлында Велосипед салган эз сыман? Кая бармыйм, йөрмим кайларда, Синең эзләреңне юксынам. Үтмәгән дә кебек, үзе юк. Үсмер чаклар шулай түгелме? Мең төс белән янып яктырып, тик хатирә бизи күңелне. Шул төсләрнең таптым мин берсен. Хыялымда Хафиз терелде. Көлеп әйтте. Черек кетәкне җимерүче егет мин инде. Монысын Җамал бабай сөйләде. Сыпыргалап сирәк сакалын, конюшняга өлкән начальник караган ул колхоз атларын. Ат турында бер сүз чыктымы, Карт күзләрдә очкын кабына. Ул елларда йөрттек малларны Төнлеккә без Камай тавына. Тау дигәнем, үзегез беләсез. Бер үзәндә өч-дүрт калкулык. Әйбәт килде әби чуагы. Үлән дә мул, күмелеп ятырлык. Хәтеремә тирән сеңгәнгә, гел сагынып сөйлим шул чакны. Эңгер төшә. Кизләү янында кабызабыз төнге учакны. Җир алмасын көлгә күмәбез, тәмле исе яра борынны. Озакламый тулган ай калка, танымыйсың таныш болынны. Һәр үләннең төсе үзгәргән, көмешмени, исең китәрлек. Ай яктысы тонык, су кебек, куш учыңа алып эчәрлек. Утлап йөри елгыр малкайлар, без ятабыз учак янында. Яшел суган белән саф һава һәм бәрәңге инде табында. Каерып кискән арыш икмәген сыпырталар монда малайлар. Күрәм, Хафиз белән бер дусты миңа еш-еш карап алалар. Җамал абзагыздан сер итеп нидер чамалыйсыз, мутлар, дим. Яналар бит! Хафиз күрсәтә. Җемелдәшкән авыл утларын. Мәрҗән теземедәй, мин әйтәм. Чыра түгел, рәзә белмисез. Болар тарта кожан җиңемнән. Чү, аюлар, кай сөйрисез? Ишетмәсен диптер башкалар, колагыма Хафиз сүз куша. Җамал абзый, әнә, күрәмсең, коры йортның уты күз кыса. Мин такырбаш торам аңламый, ни ятканын теле төбендә. Нәгыймәттәй китте каядыр, кызлар гына калды өендә. Җамал абзыкаем, шуларны күреп кенә килик, тиз генә! Аптырадып калдым. Бу хәлдә нишләр идегездер сез менә? Бүрәнәгә җайлап утырган агайларның берсе түзмәде. Эх син! Яшьләр белән барырга әйттерерләр шунда безгә, ди. Көлешәбез. Җамал абзыең мыштым гына мыек бөтерә. Күз кыса да яшьләр ягына, сүз кыстырган картка төрттерә. Син бар, мин бар, атны кем карар? Бик дәртләндем үзем барырга. Тик, жәл, кордаш, шунда булмадың. Кырда атлар саклап калырга. Ни хәл итим, синең урынга үзем яттым арка кыздырып. Егетләрем минем ат менеп, бер җибәргән иде сызгырып. Ай үзләрен күрде, төн алды. Тояк тавышын тынлык тыңлады. Ул тояклар читән коймага Тимәгән дә, узган сикереп. Бәйли болар кызган атларны Тавык кетәненә китереп. Күрим дисең икән тамаша, Кетәклеккә бәйлә алаша. Кача-поса ике күләгә Килеп баса тәрәз төбенә. Әй, шәп тә соң челтәр пәрдәләр, өйдә кызлар тыз-быз йөренә. Учак дөрли казан астында, аулак ашы, бәлкем, пешәдер. Йомыркага изеп камырны, кызлар шуңа токмач кисәдер. Бик күңелле эчтә, бик кызык. Карап торучыга күңелсез. Ах, сез, кызлар, токмач кисмисез, егетләрнең бәгырен турыйсыз! Җырлыйсыз да һаман җырлыйсыз. Турыгызга басма салыр идем, Белә алмыйм суның тарлыгын. Рас та күңел белән сөяр идем, Белә алмыйм күңелең барлыгын. Алып бирим, җаным, ак сабын, Иртә сагынмасаң, кич сагын. Тәрәзәгә Хафиз чиертте, җыр өзелде кинәт. Аннары күтәрде дә эчтән пәрдәне, кемдер аңа бармак янады. Ишелде кызлар көлүе, чыңлый бени көмеш тәңкәләр. Көмеш тәңкә чыңына кушылып, шаян кызлар такмак әйтәләр. Тәрәзәбез пыяла, каты чиртсәң, уала. Егет затын кертмибез, кызларыбыз ояла. Аулак ашы боткадыр, килүегез юккадыр. Аулак ашы токмачтыр, сезгә өлеш чыкмастыр. Бу гарьлеккә кайсы егет түзәр? Эх, керәсе иде ничек тә! Келәсеннән кубарырдай булып, ташланды ул бикле ишеккә. Кызлары да сизгер, өерелеп, өйалдына дәррәү чыктылар. Тукмак белән түгел, такмак белән егеткәйне бәреп ектылар. Дөбердәтмә ишекне, кызлар чукрак, ишетми. Булсаң әгәр чын егет, морҗадан төш, җен кебек. Морҗаданмы? Була ансы да! Менеп китте Хафиз чормага. Тукта, малай, кая үрелдең? Чиләк кенә каплыйм морҗага. Аяк аста торган бәласе сусыз тимер мичкә төсендә. Кирәк бит әй, егет түбәдән гөп итте дә шуның өстенә. Чаң сугудан яман буш мичкә төн тынлыгын дер-дер селкетте. Бәйдә торган елгыр атларны шыксыз дыңгырдавы өркетте. Тартылдылар алар кешнәнеп, шатыр-шотыр килде кетәклек. Шулай, күрим дисәң тамаша, кетәклеккә бәйле алаша, кетәклеккә бәйле алаша. Нинди мәзәк чыга, күр әнә, стенасы әтәч йортының. Каеш тезгеннәрдә сөйрәлә. Кыт-кыт-кытыйк, күкле-яшелле аваз сала әтәч тавыклар. Ә егетләр инде ат менә, хуш кетәклек, аусаң, авып кал. Төн чигенде. Аксыл сызык булып, таң беленде авыл ягыннан. Кайтты болар. Танырлык та түгел, кашлар җимерек, борын салынган. Аулак ашы мәйтәм, ничек булды? Тозлыракмы әллә боткасы? Гарьләндеңме, Хафиз, ут шикелле, янып чыкты битең уртасы. Ә миңа ни? Утка ялкын өстим. Әй, сез, яшьләр, тиле-милеләр! Бер кетәклек өчен ике егет кысыр хәсрәт чигеп йөриләр. Шаяртуның да бер чиге була. Җитәр, дидем. Эзлик чарасын. Нәгыймәттәегез үпкәләр бит, кетәклекнең салыйк яңасын. Әйткән беткән. Ике яшь юләр һәм карт тиле Җамал агагыз кичкә кырын балта кыстырып, кетәк төзәтергә барабыз. Капка ачык иде, ә өй бикле. Җайлы булды эшне башларга. Тик Нәгыймә килен кайтып керде, тимер тарак авыру башкайга. Хм, төзәтәсез икән. Ә мин инде явить иттем барып советка. Хаталангансың дим, әй-әй килен. Чамаң бармы ярты савытка? Мыегыңа ура, мәйләр булмас, чөмерерсез салкын суында. Хикмәт сөйләп алдым Нәгыймәгә осталарның хакы турында. Хөрмәтенә күрә эшем әйтәм, утыртырбыз сыңар таякка. Җилләр искән саен кетәклегең авыш-түеш уйнар як-якка. Йомшарды бит тәки. Ярар, имеш. Сезне генә инде сыйлармын. Кызлар кисеп куйган токмачым бар. Бер әтәчне тотып суярмын. Кетәклекне куйдык ялт иттереп, бик шәп булды буын язарга. Чәй кайнады, тәмле токмач белән кикрикүк тә пеште казанда. Бик сызмакчы иде яшь осталар, эчми генә әтәч шулпасын. Нинди хуҗа асыл егетләрнең җиңнәреннән килеп тотмасын? Берсенең дә борчылуын сизми, берсенең дә керми хәленә. Сынламаска мине хакыгыз юк, утырыгыз! Диде Нәгыймә. Кунак булгач, үзең беләсең, хуҗа күңелләрен күрәсең. Тәүфыйклы песидәй утырдык, шулпа эчтек, иткә тотындык. Ә Хафизның ашта гаме юк, ашагандай юри кылана. Я, егетләр, колак селкенсен! Терсәк белән төртәм мин аңа. Җитешегез әйдә, әтәчтән, мәҗлес булсын истә калырлык! Хафиз көлә. Миндә җәдәче Җамал абзый, әйдә, аерыйк! Коңгырт күзен кысып хәйләкәр суза миңа җәдәч сөяген. Отсаң әгәр кылыч шикелле үткен чалгы табып бирәмен. Йомшак якны белеп суктыра. Эреп китәм чалгы дигәндә. Үзе бер гомер шул чыжлатып селтәнүе чыклы үләндә. Ә син отсаң, Хафиз? Усалның, белеп торам нәрсә диярен. Мин отсаммы? Теге җиз төймәле, чуклы муенсалы йөгәнең. Аерырга гына өлгердек, керде бит бер малай йөгереп. Ашыкты ул бөтен йомышын бер тын белән әйтеп салырга. Хафиз абый, Сиңа куштылар авыл советына барырга. Сүзен әйтте, үзе юк булды. Хафиз чыкты аның артыннан. Кетәклектән җиңел котылдык, ничек ычкынырсың законнан? Совет Нигъмәт. Көзге болыт күләгәсе уза, Хафиз атлап барган юл аша. Күңелендә гарьлек базга япкан азгын мәче булып тырнаша. Тырнаклары үткен ул явызның, Әрнетмиме дисең әллә син? Шул инде, шул кетәк батыры! дип, Карыйлар күк аңа һәммәсе. Чәүкәләр дә, морҗа морзалары, Аны гына мыскыл итәләр. Чар, чар, на чар, ди-ди, Каршысына тизәк ташлап, очып китәләр. Иреннәргә куеп дүрт бармакны, Җибәрде, әй, Хафиз сызгырып. Авыл буйлап үтте яңгыравы, Чәүкә көтүләрен туздырып. Чарылдыклар сызды, уйлар калды. Уй-шөпшәләр чакты төрлечә. Керергәме авыл советына, Сызаргамы әллә кермичә? Шөпшә угы рәискә дә җитте, вазыйфасын тормый төпченеп. Иске кетәк белән булашмаса, неужели бүтән эше юк? Кереп йөрмә! Чәнчеп ала курку. Юк, керәбез! Түзә кыюлык. Әмма үзе, учтан аккан тары бөртегедәй, бусагада калды коелып. Совет бүлмәсендә озын өстәл, буйдан-буйга комач ябылган. Графинда су, ә эченә аның түм-түгәрәк кояш салынган. Рәис карап куйды. Хуш, ни йомыш? Чакырткансыз, абый, сез мине. Ә, синмени Өчкүл Дон Кихоты? Күрик, дидем, нурлы йөзеңне. Сөйлә, ничек кетәк җимердегез? Әйтеп бирде Хафиз чатнатып. Бүлдермичә тыңлап утырды да, көлгән булды Нигъмәт шак катып. Ә аннары кинәт җитдиләнеп сорап куйды. Дустың кем иде? Шунда Хафиз кырыкмый таш шикелле йөгән кидертмәскә тибенде. Рәис сорый, ә ул ишетми дә. Чыккан булды Нигъмәт чыгырдан. Өстәл сукты, юри булсаң да бит, аерырлык түгел чыныннан. Әйт, дустың кем? Юк, эндәшми Хафиз. Рәискә дә шунсы ошады. Сырт, сөңге каты. Эчтән хуплап, кырыс абый кинәт йомшады. Педучилищеда укыйсың, грамотный егет бит үзең. Соң әтәчләр белән сугышып, ник йөрисең болай, ик күзем? Дон Кихотны, энем, беләмсең? Синдәй калай әтәч, җиз борын! Тегермәннәр кыйнап йөргән ул, ә син? Син кетәклек туздырдың. Сервантес юк, бигрәк кызганыч. Шундый тарих әрәм була ич, эх, энекәш! Сүз беттеме, рәис җәһәт торды сикереп. Иңгә асылынган уң җиңе, кулсыз җиңе куйды селкенеп. Шул җиң шаһит, иле янганда, ут эчендә нигъмәт дөрләгән, татыган ул кылчак кылычын, кулын җуйган, иреген бирмәгән. Бик кыендыр ярым җәгәргә. Өстерәве тормыш арбасын. Һәр көн өсти аңа үз йөген, Сыңар беләк ничек талмасын. Сөйри Нигъмәт, кулы талса да, Сыкранмастыр юлда ауса да. Мондый кеше белми ваклыкны, Каты әйтсә, әйтә хаклыкны. Кулсыз җиңен билгә кыстырып, Бу юлы да әйтте кычкырып. Кетәклекләр җимереп йөрибез. Ә дөньяда ни бар? Белмибез. Укы менә, синең чордашлар атлыгалар нинди эшләргә. Ул газета җәйде өстәлгә. Юл аралаш бер сүз, Испания. Ә бу сүзнең һәр хәрефе пуля! Хафиз йөрәгенә кадала. Ул сискәнде. Графиндагы су да, көлеп торган кояш карала. Күкләр күкрәсә, җирләр яшәрә. Һава сафлана яшен исеннән. Күңел тетрәве, яшенле яңгыр Юды чүп-чарны Хафиз хисеннән. Балкып кабынды хыял йолдызы, Максатын күрде. Ул инде кеше! Егетлек түгел, сабыйлык икән, тик көлке икән кичәге эше. Сизгәндер Нигъмәт шуны аңлавын, ут сирлеп торган күзенә карап, күпне көткәндер, якын иткәндер, шуңа әйткәндер, тиңенә санап. Яшьлек туганкай, утта яргамак, тоягы, алмаз, ташны да яра. Тезгене кыска, тота алмасаң, чабышта чөеп башны да яра. Ташлар ярырлык көче барында син аны юлның зурыннан очырт. Аңласаң, акыл, аңламасаң, сүз. Я, бар, энекәш, өеңә сыпырт. Ике Хафиз. Советка ялгызы кереп, чыкты аннан ике Хафиз. Берсе шул ук. Шаян да шук иске Хафиз. Икенчесе, гыйбрәт алган, уйчанланган җитди егет. Җитди егет һәм шук малай бер шөрепкә борган кайчы. Япьләренең үткен ягы бер-берсенә һаман каршы. Берсе, Кисәм! дигән чакта, икенчесе телеп ала. Җитди уйлый Хафиз. Шуклык эзли Хафиз бала. Әйдә, кыяр чәлдерәбез! Китче, тиле, тапкансың эш! Малай көлә. Тавык йөрәк! Егет үрти. Көзге чебеш. Биергә тик үз көенә һәр икесе күндермәкче. Берсе торма, берсе керән, берсе ачы, берсе әче. Кайчак егет өстен чыга, ә кай ара, малай көчле. Бүген дә ул җиңгән ахры, кыланышын, әнә, күрче. Урам урый велосипед, очыртыпмы, әй, очырта. Очыртуы гаҗәп түгел, күршеләрне ник кычкырта? Фәридәттәй түгелме соң, утырган бит вилсәпиткә. Нишләвең бу, егыласың! Ник егылсын, бик шәп йөртә. Ул арада велосипед выжт борыла аргы баштан. Фәридәттәй дигәннәре, Хафиз! Шайтан! Хатыннар күлмәге кигән, чәчәкле шәл яулык япкан. Малай көлә, аңа кызык. Егет көлми, ул җитди бит. Олы Хафиз уйлый торгач, кечкенәсен, уф, җиңде бит. Испанкасын киеп алды, өйдән чыкты, китеп барды. Сорамагыз, кая диеп. Үзе белә чая егет. Төчкерү бәясе. Колхоз идарәсе каршында районга барыр машина. Шофер йокымсырап утыра, Хафиз, читтән карап, уй кора. Җиде чакрым ерак арамы? Ябышып та бара аламын. Коңгырт күзләрендә чаялык, ут күбәләк булып җилпенә, ут күбәләк канат җилпегәч, шуклык очкыннары сирпелә. Кыяфәте чебен тибәргә кыбырсыган тилгән шикелле. Машина да китте кузгалып, Хафиз да артына сикерде. Басу юлы тоташ сикәлтә, газик өйрәтмәгән тай кебек, тибенгәли, артын сикертә, чөям, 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 әй, егет! Чөйми торсын, Хафиз бирешми. Батып беткән үзе тузанга, ат ялына гүя ябышып, зур бәйгедә тели узарга. Бу чабышның хәтәр кызыгы оныттырды кулы талуны. Уйлап алды. Нигъмәт абзыең күрсә мине болай баруны. Тузан каһәр тулды борынга, черки тешләгәндәй әчетте. Нишләсен соң әмәл калмагач. Яңгыратты кырны. Әпчи! Харап итте шул бер төчкерү. Язык эшнең сере чишелде. Шып туктады газик. Әйтерсең, тәгәрмәче юлда тишелде. Шофер чыкты яман сүз белән, кыяфәтен күрсәң, җендер ул! Йодрыклары тукмак шикелле, бер тондырса, җиргә сеңдерер. Сырт шәрифен тукмак астына үзе теләп кемнәр куя соң? Куян Хафиз читкә томырылды, төшми калды тәпәч нужасы. Бу өлгерлек белән усаллык, булса булыр икән шул хәтле, юл читенә Хафиз басты да, шоферга зур мөгез күрсәтте. Мөгез куйдым сиңа, янәсе, янасаң да хәзер соң инде. Үзе көлде, көлде шаркылдап, тавышыннан камыл сыгылды. Көләч военком. Җәяү узды юлның калганын, Битен юды, иелеп инешкә. Күк гөмбәзе суга төшкән дә, Әверелгән иде көмешкә. Шул көзгедә Хафиз пәһлеван Башы тигән зәңгәр күккә үк, Көч-куәте дисәң, иңендә, Күк гөмбәзен тора күтәреп. Жәл, бик кыска булды ләззәте Бу олылык, зурлык хисенең. Пәһлеваннан калды тик малай, Ачкач военкомат ишеген. Килдем Испаниягә китәргә, кем җибәрә? диде керүгә. Чал военком аның тәртәсен борып куйды шундук кирегә. Көлемсерәп мыек астыннан бик текәлеп аңа карады. Әйт, балакай, ничә яшь сиңа? Ә, 18! Хафиз алдады. Тик комиссар дөнья күргән ир кабыгыннан таный җимешне. Баш киемен аның төзәтте. Ай, испанкаң! Бигрәк килешле! Ник тыкмадың шунда кесәгә? Хафиз үзен тирги, бетерә. Испанкасын салды башыннан, аның ефәк чугын бетерә. Җибәр, иптәш, военком абый, бик барасым килә, билләхи! Ә комиссар һаман елмая, кәефе бик шәптер, күрәсең. Син, браток, әллә сугышны йомран үтерү дип беләсең? Испаниядә сугыш, чын сугыш! Уен түгел, брат. Ай-яй-яй. Нәүмизләнде Хафиз, шар сугып, кәшәкәсе сынган малайдай. Ә военком көлә. Җибәрсәк, ни кырырсың икән анда син? Испанкаңның чугын җилләрдә җилфердәтеп йөри алмассың. Үпкәләштән нидән булмасын. Мине, карт солдатны тыңла син. Укуың бетсен. Яшең җитсен. Хәбәр салырбыз, чакыртып алырбыз, җибәрербез хәрби укуга. Училищега. Тырышсаң, командир булырсың. Шул сиңа. Риза булмый нәрсә кырасың? Чебен дулап тәрәз җимерми, олы Хафиз белән тартышта кечкенәсе тәмам җиңелде. Ул инде үчекләшми бүтән, үртәми. Посып утырды да юк булды. Сизелми дә калды киткәне. Олы Хафиз япа-ялгызы педучилищега юл алды. Тимер чыбыкларда көзге җил ниндидер көй сузды, моңланды. Көйләнгәндер, юрагандыр ул. Син күрәсең күрмәс бүтәннәр, Малай чагың татлы төш инде, Сагынырсың, кайтмас үткәннәр. Ил солдат иңендә. Ул таң-таң булып атмады. Каян булып офыкка сарылды. Кояш кояш булып чыкмады. Ут шары булып тәгәрәде. Җир өслегендә ярылды. Ялкыны дөньяны урады, илләрне яндырды. Дәһшәттән, буразнада атлар сөрлектеләр, покосларда ирләр абынды. Әйтерсең, таш тавы ишелде. Ил-йорт өстенә. Һава калмады, кысылды сулыш, миллион күкрәк дәррәү ах итте. Сугыш. Европаны бугазыннан буган свастика, дүрт башлы елан, планетаны Бухенвальдка Сыйдырмакчы булып, капшавычларын сузып, күктән җиргә, җирдән күккә, судан ярга, чиктән чиккә. Үрмәли көнчыгышка. Узган юлында җир яна, яшел шинель кигән җирән фашист кыяфәтендә үлем ыржая. Ыржая, кешеләрне атканда, асканда, крематорийларда якканда. Тешләрен җимермәсәң фашистның, бу ыржаю кыйммәткә төшәсе. Кешелекнең үткәнен, бүгенгесен, киләчәген вата мылтык түтәсе, йота туп көпшәсе. Кыралар бомбалар, таптыйлар танклар, ялмыйлар крематорий мичләре. Сынды Җир шарының тынычлык күчәре. Җир әйләнә сугыш күчәрендә, Хәрәкәттән һәр көн тизләтә. Ленин иле, бәрелеш үзәгендә, Кешелек аның пульсын күзәтә. Мәскәү түзәрме, Мәскәү җиңәрме? Хәвеф бик зур. Хәтта Мисырда, пирамидалар да борчуда. Герман җиңсә, фашист безне дә туган җиребездән аерыр, түбән раса җилкәсендә илтеп, Берлин тирәсенә салдырыр. Совет җире дөрли, ярдәмгә союзниклар никтер ашыкмый, исәпләре иген өлгергәч, сугып кына алу ашлыкны. Мәскәү белә холкын аларның. Өзеп сорый шуңа Лондоннан, ник икенче фронт күренми? Килешү бар, имза куелган! Җавап таба Черчилль. Карт бүре, комга терәлсә дә көймәсе, солдатларга чалбар тегәргә җитеп бетми ычкыр төймәсе. Кирәк тагын бик күп каптырма табу әмәленә керештек. Лондон томанында адашып йөри әле хаклык, дөреслек. Россиянең җае-мәле юк, каптырмалар эзләп уйнарга. Ул озата газиз улларын кан кызарткан карлы юлларга. Рәсәй коя Урал корычын, Яшеннәрдә чарлый кылычын, Сәгать сугар, яшьнәр ул кылыч. Фашист елан башы очында. Дүрт башын да кыеп төшерер һәм яндырыр нәфрәт утында. Үлем кичеп исән калганнар сәлам бирер җиңү таңына. Бүгенгесе авыр. Чигенү! Тоз сала, әй, солдат канына. Ялкын сулый Хафиз, ут йота. Авыр хистән күңел сүрелгән. Әзмәвердәй егет чигенә, хурлыгы ла хәтәр үлемнән. Шуның өчен укып йөрдеме, табындырып сугыш алласын. Тупчы егет, имеш, командир, ә дошманны тукмый алмасын. Чигенергә! Тагын чигенергә! Батальонга приказ бирелде. Камалыштан үтеп сөенергә өлгермәде Хафиз, көенде. Ә уйлаган иде. Ерып чыктык. Ныгырбыз, шәт, шушы урында. Оборона өчен җай биеклек төртә алмас фашист борында. Чигенәбез! диде комбат майор. Сүтте аның ният-уйларын. Бу маневр кирәк бикләү өчен Воронеж һәм Тамбов юлларын. Чигенүне каплау отрядына. Син командир, иптәш лейтенант, бөтен байлык сиңа. Дүрт-биш туп бар, тик бер генә көнгә тор чыдап. Тик бер генә көнгә, ә сугышта көннең була елдан озыны, һәр минуты аның кабер казый, һәр минуты үлем сызыгы. Шундый уйлар ахыры лейтенантның күңел кылларына чирткәндер. Моңсу гына көлемсерәп Хафиз, Тыңлыйм, диде. Приказ үтәлер. Хискә саран була солдат яуда, тик бу юлы комбат түзмәде. Исәнлектә күрешик, дип кочты. Хуш, хуш, диде зәңгәр күзләре. Окоплар өстендә тынлык. Яңа ай күктә кылычтай йөри болытлар телеп. Тирә-юнь шундый тыныч әй, сугыш та бармый кебек. Октябрь җиле сыенган шәп-шәрә куакларга. Көзге сүрән таң сызыла, бәс сара елак талга. Әллә томан, әллә зыкы елга буен агарткан. Шылт иткән тавыш та чыкмый, ни моннан, ни ар яктан. Тик сугышчылар ишетә тынлыкта давыл чаңын. Күп үтмәс, җирдә һәм күктә өермә дулар тагын. Куаклар астыннан карый салкын туп көпшәләре. Сүзсез дәһшәт белән яный, Фашистка төшәр әле! Лейтенант үтә шуышып, күрше окопка күчә. Фриц ул төнлә сугышмый, шнапс кына эчә. Сержант Иванов бугай, пышылдап сөйли шулай. Тын гына әйтеп куя. Аңарга каршы Зыя. Ә көндез кызмача баштан карамый алны-артны. Карар иде дә бит, баксаң, күпме аларда танкы! Иванов Рязань яныннан, күптән сугышта ул да. Ә Зыя башкорт ягыннан, солдат та, сердәш, дус та. Лейтенант белә аларны, ут-суын бергә кичкән, сындырып соңгы сыныгын тамчыны бүлеп эчкән. Хафизны алар шаярта. Әйдә, лейтенант, түрдән! Солдат җиткергән пулатта түбә күк, идән, җирдән. Ансы да бик шәп, диде Хафиз, бер сүз бар безнең якта. Ил ирләргә, ә ир җиргә таяна авыр чакта. Җиргә таяныр чагыбыз, борын төбендә дошман. Ничек, дим, каршы алырбыз? Шүрләмәбезме уттан? Әйтте сержант. Тукта, Костя, әллә шикләнәсеңме? Мин әзерләдем фрицка иң шәп күчтәнәчемне. Танкларга, бронебойный, пехотага, ярчыклы. Ә үлемгә вакыт юк дим. Күрәсе бар карчыкны. Эх, белсәгез, бик сагындым. Төштә дә күрдем бүген. Күпме йөрерсең тагын, ди. Көтеп саргайды йөзем. Мин әйтәм, соңгы фашистны дөмектермичә кайтмам. Улың да көтә ди инде. Мин киткәч, малай тапкан. Көрсенеп куйды Иванов. Уятты Зыя, каһәр. Күрмәкче идем улымны. Уятмый торса әгәр. Өндә күрерсең, ди Зыя, сержантның төшен юрый. Төштә күргән өндә җуя, уяттым сине юри. Уй гизә туган якларда, яңара сагынулар. Сагынычларны сакларга, дошманнан аны капларга әзер торалар болар. Окоплар өстендә тынлык, күңелдә давыл уйный. Без йөрәк тавышын тыңлыйк, лейтенант нәрсә уйлый? Воронеж, Тамбов тирәсен ул күптән белә кебек, гүя яшьлек хатирәсе күңелгә сеңгән кереп. Эх, тачанка! Шул җырда ул Воронежларны күрде, әле ялан тәпи чакта, кылыч айкап, хыял атта Будённый белән йөрде. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахры, мәңге оныта алмамын Тамбов урамнары уртасында усак яфраклары шаулавын. Матурлыгын Тамбов якларының, туры килмәсә дә күрергә, кереп калган алар сабый чактан Такташ җыры булып күңелгә. Җырдагыча бит, әй, тормыш та! Ниләр күрми ир һәм ат башы. Бунтарь Хафиз саклый сугышта туган җирен, бунтарь Такташның. Хатлар язды Каюм абыйсына, шигырь итеп тезде сүзләрен. Мин кайтырмын әле, авылым. Сиңа һәм табармын яшьлек эзләрем. Барырмын да Чагыл тауларына, Салкын чишмә суын эчәрмен, Кабык сыбызгылар ясар өчен Таллар кисәрмен. Кышын кайтсам, чаңгы шуармын бер, Иң текәсен сайлап тауларның. Таулар, таулар. Куйгансыздыр инде чаңгы эзен усал малайның. Алар җуйса җуяр, мин онытмыйм. Мин хәтерлим чаңгым сынганын, Муенымнан карга чумганым. Чаңгы сынса сынсын, баш исән дип, Атылып төштем сыңар чаңгыда. Җил сызгырды тирә-ягымда. Сызылып калды карда тирән эз, Җилләр аны күмеп киткәндер. Эх! Озак җуелмаслык эз салып, Гомер тавыннан да үтсәң бер. Сыңар чаңгы киеп кенә түгел, ике аяк белән нык басып, шуңа сусый минем шашкын күңел, шуны тели әрнеп һәм ярсып. Мин утырткан алмагачлар, абый, исәннәрме? Үсәләрме? Сез инде аларны карый күрегез. Кышлар зәһәр, суык куырмасын, җәйләр эссе, алар корымасын, сулар сибегез. Кыш кайтмасак, яз кайтырбыз әле, алмагачлар чәчәк атканда. Бик сагынам. Кайчак моңланам да, Күрешербез диеп юанам да, Салкын окопларда ятканда. Салкын окоп, солдат тәхете. Җылы өмет, солдат бәхете. Роза, сеңлем! Ничә ел бит үтте, дәү үскәнсең инде, нәнүсем! Зур булсаң да, кайтсам, бахбай итеп, бер җитәрсең әле мине син. Хафиз йөргән чакта Өчкүлдә, йөгерек юртак итеп хыялны. Зыя, Җырлап авыз эченнән Гизә иде мәгърур Уралны. Урал тауга менсәң, мең таңнарда Тәүге нурда битең юарсың. Тау җилләре исәр, чәчләреңнән сыйпар, Иркәм кулы, диеп уйла син. Урал тауга менсәң, мең таңнарда Бөркет кайнат җәйгән чагында. Бөркет очар, китәр, исләреңә төшәр, Ерак-еракта дип, ярым да. Урал тауга менсәң, мең таңнарда Киртләч кыяларга күтәрел. Илдә яулар бетәр, дусың кайтып җитәр. Турылыклы булып көтә бел. Танклар! Иптәш лейтенант! Өзелде уйлар, моңнар. Алар солдат белән бергә туган җиргә, газиз җиргә, окопка сыендылар. Үрмәли тимер таулары сытып үтәрләр кебек. Тупчылар көтә аларны, йодрыкка сулыш өреп. Сыкрана шикелле җир дә, гүләп һәм зыңлап тора. Нәфрәт, чаң булып күңелдә, өзлексез чыңлап тора. Йөрәкләр тибә атлыгып, Ут! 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 дияләр сыман. Снаряд булып атылып, күкрәктән чыгар сыман. Хафиз салкын кулын куйды кайнарланган башына. Бинокльдән алмый күзен, торды барлап барсын да. Бер танк керде күпергә. Вакыт! Ал фашист җанын! Туплардан ялкын ургылды, авыздан бер сүз. Огонь! Огонь! Тупчылар беләләр, чират арттагысына, очынып ялкын телләре танк сыртына куна. Ургыла ике танктан дегеттәй куе төтен. Яшерә дошманны күздән, каплый ул күпер өстен. Эх, диде Хафиз, ачынып, ичмасам җил дә исми, беткәнче төтен басылып, фашистлар айныр төсле. Сержант, закускага өстә, эрерәк тозлы кыяр! Фриц түзмәс кызу мичтә, күрерсең, башын тыгар! Шул минутта күктән улап, җирдә яшен шартлады. Яуды корыч минометны әйләндереп каплады. Сүнде яшен. Бер мизгелдә өч тупчыны яндырып, җирдә кан кызарткан чокыр, ә лейтенант күңелендә җәрәхәтен калдырып. Снаряд базына төште кайсыныңдыр каскасы. Чыңлады матәм маршында хәсрәтле аваз төсле. Кара тузан кара кайгы болыты булып акты. Әчеттерде, күзне кисте, сулар сулышка капты. Кайгы зур да, йөзләр кырыс, күздән яшь сыгалмыйсың. Сугышта күңелләр корыч, үләсең, еламыйсың. Миеңдә дә, күңелдә дә бер фикер, бер хис кенә, җиңә алмаган чакта да җиңелмәскә һич кенә. Дошманны кирәк алдарга, үзеңә алданмаска. Лейтенант бирә команда, төшәргә үрдән аска. Саубуллашмас өчен диптер, якты җир йөзе белән качышлы уйный егетләр, үлемнең үзе белән. Ә өстә, алардан калган окоплар тирәсендә снаряд кыра, яндыра 100 еллык имәнне дә, туфракны да, үләнне дә, гөл-җимеш әнәсен дә. Күпердә төтен таралды, кайда ул тимер тавы? Ике урында каралып, пыскый тик күмер тавы. Лейтенант барлый көчләрне ут күздән ышкык җирдә. Үләннәр калды аерылып, исәннәр һаман бергә. Артиллерия уты, күкрәп, тынарга өлгермәде. Җир яңадан куйды тетрәп, һава-күк дерелдәде. Җирдә танклар үкерде, чылбырлар шыкырдады, күктә самолет көтүе, пулеметлар тыкылдавы. Барысы бергә кушылган җәһәннәм гөрелтесе. Чыдамас мондый дәхәткә, йөрәк ярылыр төсле. Курку җанга шом салмакчы, күкрәктә урын алмакчы. Хафиз китерми аны якын да. Уйлый тик җиңү хакында, онытырга тели куркуны. Лейтенант ятты күзәтеп, дәһшәттән үкергән кырны. Күреп торды, түзмәде берсе. Куркудан шашынып, снаряд базыннан атылып чыкты да йөгерде. Йөгерде артка. Өлгерде. Дүрт-биш адым гына узарга. Снаряд шартлады, аны чөеп ташлады. Канын укмаштырды тузанга. Куркудан арынды чебен җан, уйлады Хафиз ачынып. Кеше дигәнен хәтәр чакта гына бетә икән ачылып. Пистолетын тыкты кобурасына, атарга туры килмәде. Тик куркак тудырган ачудан йөрәге әрнеде, күңеле җирәнде. Сугыш гөрелтесен капларлык көч булса икән йөрәк тавышында, ул кычкырыр иде исәннәргә, үлгән дусларына, барсына. Беләсезме, сугышның иң гади, иң катлаулы серен? Батырга ике юл бар монда, йә җиңү, йә үлем. Ә куркак сукмагы бер генә, ул илтә хурлыклы үлемгә. Бу аваз чыкмады күкрәктән. Лейтенант уйларын туп әйтте. Танкасын яндырып фашистны броня эчендә көйрәтте. Ә солдатның күңел күзе үткен. Күрде ул. Барын да күрде. Командир әмерен сүзсез дә аңлап, үлемнең күзенә керде. Бронебойщиклар! Алга! Есть алга! Шуышалар, үлем дә арттан иярә, үзара куышалар. Зыя да үрмәләп узды, бик җитез кәлтә төсле, танкка каршы уташа, эз ярып бара кеше. Ялгыз калган пушка дусым, 45 лем, кадерлем, без кергәнче фашист керсен. Тирән казы каберен. Ут! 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 Пушка дерелди, ул да тере зат кебек. Шартлау! Көрме бу, я төнме? Егылды ике егет. Егылды бүтән тормаска, мәңгегә йомды күзен. Ут! Тагын снаряд оча. Ут! Исәннәрнең сүзе. Ут. Кинәт бомба шартлады, калмасын диптер беркем. Тагын кемнәрдер егылды, Хафизны чөйде дулкын. Аңына килсә, бер үзе. Тирә-юнь шундый тыныч. Хәл җыя арган җир йөзе. Күктә ай, кәкре кылыч. Дошман да юк, дуслары да, йолдыз бизәми күкне. Ул килде пушка янына. Күңелгә кайгы чиртте. Иванов! Төшен, сагышын сөйләгән иде кичә. Фриц ул төнлә сугышмый, шнапс кына эчә. Ә Зыя ничек моңланды. Сагынып Урал буен, өзелде җырың, кемнәргә калдырдың икән соңын? Урал тауга менсәң, мең таңнарда, тәү нурларда битең юарсың. Кайтмый калса дусың, сагышың ак булсын. Җиңеп үлгән диеп уйла син. Ә мине кем? Ничек уйласын? Тукта! Нигә исән калдың монда син? Шулай сорасалар, контузия диярсең. Ә ышанмасалар? Таңга бик ерак шул әле. Көзге төн шомлы, кара. Трибуналардан да хәтәр, күңелдә хөкем бара. Уйлаган идем, батырга ике юл була диеп. Йә җиңә ул, йә ирләрчә сугышып үлә диеп. Җиңмәдем дә, үлмәдем дә, кем хәзер мин? Сугыш тынган канлы кырда нигә йөрим, кемне эзлим? Нишләргә? Батырлар каны тамган җиргә табынып, үкереп еларгамы? Исән калдым, кичерегез диеп, үлгәннәрдән гафу сораргамы? Әйе, Күрәсезме, сулышсыз яткан туганнарым, сезнең баш очында тезләнәмен! Ишетегез! Исән калдым, кичерегез мине! Мондый бәхетсезлекне мин көтмәдем, эзләмәдем. Миңа бүген сез калдырган хәсрәт кенә юлдаш. Ялгыз башым, приказсыз чигенәмен. Лейтенант күзеннән тамган ачы яшь. Яндырып алды кипшенгән иреннәрен, ул торды, чатнаган башын тидереп, салкын туп көпшәсенә. Аннары эндәшкән кебек, иң якын иптәшенә әйтте. Кайтыйк батальонга, кабул итәрләр бәлкем. Пушка сөйрәп юлга чыкты, озата барды кара төн. Озатып килде дә юлда таңга тапшырып китте. Ә таң китерде штабка. Комбат янына кертте. Майорның йокысызлыктан шешенгән күзләре кан гына. Лейтенант бил каешын салып куйды комбатның алдына. Тегесе сикереп торды кинәт. Нинди комедия бу, лейтенант? Комедия түгел, трагедиям минем. Бер үзем калдым. Приказсыз чигендем. Беләбез, диде комбат. Разведка шуннан яңа кайтты. Молодцы, кыргансыз фрицны. Йөзләгән үләксә, сигезләп танкны. Эх, туган, шулай сугыша белүче командирлар булсын иде күбрәк. Тукта! Синең үлеп терелүне бит билгеләп үтәргә кирәк. Майор ике кружка алды, тутырып салды. Күтәр, лейтенант. Киләчәк җиңүебез хакына. Һаман болай бармас, ут төртербез немецның да симез артына. Күтәрделәр. Көлемсерәде майор. Тупны да сөйрисең икән ат кебек. Хафиз хәлсез генә елмайды, сүрән йөзе китте яктырып. Комбат аңа бил каешын сузды. Старшинаны тап, шинель ал. Бу кыяфәт белән, туганкаем, син Карачкинский генерал! Шунда гына күрде Хафиз үзен. Шинеленең исән төше юк. Бер итәген ярчык умырып алган, икенчесе беткән өтелеп. Күкрәк тирәләре кып-кызыл кан, ярасы да болай юк кебек. Майор нидер әйтте. Ул ишетми, башы кызды, янды ут кебек. Колаклардан кинәт кан бөркелде, ул гөрселдәп ауды идәнгә. Кабат бәреп екты контузия. Үтте инде, узды дигәндә. Синме бу, туган ягым? Паровоз сузып кычкыртты, туктады, бөркеп парын. Хафиз да вагоннан төште. Саумы, әй, туган ягым! Вокзал, умарта оясы. Мәш килә, гөжләп тора. Һәр кешенең үз урагы, язмыш чәчкәне ура. Әнә каршылый бер хатын аяксыз кайткан ирен, күкрәгенә сала башын, коча, үбә күзен-кашын, сыйпый аның шинелен. Бер әби эшелон буйлап теркелди туктый-туктый, солдат улын йөри сорап. Куйгандыр шәт сезгә очрап, юкмы? Күргәнең юкмы? Күрмәдек, анакай, диләр. Тик карчык өметен өзми. Эшелоннар уза көн дә. Эшелонда булмас кемнәр? Ышана, көтә, эзли. Әнкәем, син дә көткәнсең. Балам бер кайтыр диеп. Кайттым мин, Кайттым. Китәрмен, тик кабер ташын күреп. Госпитальдә үк хат алдым. Кәгазе ап-ак иде. Хәсрәттән саргайды ул да. Әниең вафат диеп. Хафиз бакча аша үтә, рюкзагы артык җиңел, кул йөге җиңел булса да, ул йөге җиңел түгел. Перронда сызлана гармун, өздереп кенә сала, сугышка китә кемнәрдер, җыры ядкарьга кала. Без авылдан чыккан чакта күтәрелде бураннар, йә кайтырбыз, йә кайтмабыз, сау булыгыз, туганнар. Дәһшәтле елның бер көне илнең бер почмагында, Монда яшь аралаш көлү, елашу, җырлаш монда. Моңая бәс сарган тирәк, моңлана ап-ак каен, Монда күрешү бик сирәк, хушлашу, минут саен. Хафиз тизләтә адымын, җәяүләп үтәсе бар, Уздырып кояш баюдан өч күлгә җитәсе бар. Ашыкса да туктап торды, пиана ярында ул. Ак кар белән битен юды туган як кары ла ул! Кар салкын. Кояш колаклы, бик сүрән аның нуры. Хис кайнар, күңелдә кабат яңгырый яшьлек җыры. Акчарлаклар төшә күлләргә, күбәләкләр куна гөлләргә. Акчарлагым, төшәрсең нинди күлгә, күбәләгем, кунарсың кайсы гөлгә? Дөресен әйт, күңелең кемнәрдә? Акчарлакны дулкын иркәли, күбәләкләр назлый чәчкәне. Акчарлагым, сиңа күл булыйм, күбәләгем, сиңа гөл булыйм. Син ризамы шуңа? Әйт әле. Тик кыз әйтмәде, күзен генә сирпеде аңа. Күрче, Хафиз, күрче елгада, су түгел бит, нур ага! Шунда, нурлы елга буенда, Хафиз тальян уйнаган иде. Мәдинәнең сирпеп каравын, сөя, диеп юраган иде. Шомырт куаклары ак иде, Хафиз чәчәк өзде бер көлтә. Ул чагында ничек түзгәндер, Ядекәре дә бүген исертә. Җем-җем итеп торган ак карда шомырт чәчкәсенең төсе бар. Егет күңелендә кышны да яз итәрлек сөю хисе бар. Бүген ул хис өермә кузгатыр җил кебек, уйлар озын, бормалы юл кебек. Атлый Хафиз карга бата-бата, ә алдарак ике юлчы чана тарта. Кечкенә чанадан зур нужа бара. Ниндидер мичкә. Ике малай аңа, кигелгән парга, сөйриләр көчкә. Боларга ятасы иде җылы өйдә, су анасын укып. Алар атлый карлы юлда, ә һава салкын котып. Малайлар, әйтерсең, пар сулый. Бәсләнгән бүрекләр астыннан тик күзләре ялтырый. Аны таныды ахрысы. Хафиз абый! диде берсе. Иптәшең янтыгына төртте. Юл бир син! Юк, узып китмәде, туктады кичәге укытучы. Әрнүдән кысылды күкрәге, әрнетте ике юлчы. Кочаклады аларны, беренче эш итеп. Каян кайтасыз, егетләр, салкын өшетеп? Ә егетләргә 12, иң күбе 13 булыр. Күзләрендә сагыш моң күпме, тик күзләре горур. Җавап бирде Зиннәт, малайларның зуррагы. Тере суы ташыйбыз. Авылда тоз юк, абый. Су һәм тоз. Ниткән сүз? Башта аңламады Хафиз. Сорашты, төпченде, ниһаять, төшенде. Бер чеметем дә Тоз юк Өчкүлдә. Бәрәңгене тозсыз ашыйбыз. Сергачта тозлы су табылган, кое казылган. Шуннан су ташыйбыз. Тоз ясыйбыз. Малайлар яхшы белә тоз ясау ысулын да. Суын кайнатып бетерсәң, тоз кала чуенда. Хафиз малайларны тыңлый, ә үзе Зиннәтнең әтисен уйлый. Исхак абый чая ир иде. Бу юлларда ул бик күп йөрде. Кызыл обоз чыкса таңнарда, аның туры аты иң алда. Колхоз илтә дәүләткә ашлык, Исхак абый, обозга башлык. Дилбегәсен тотуы да килешле, уйнап кына башкара эшне. Хәтерендә яхшы саклый Хафиз. Бер елны ашлыкны мул бүлде колхоз. Кирәк бит хезмәт кешесен олылау. Эш көненә төялгән биш олау килеп керә Исхак абый йортына. Хуҗа исәпләргә тотына. Таш пулатлар саласым юк, кыз биреп, кыз аласым юк. Базарга чабырга теләмим, фитыр садакасы да түләмим. Бу хәтле ашлыкны кая куйыйм? Кара акыл белән уйлыйм. Безгә җитәр, бер олавы калсын. Башкалары элеваторга барсын. Исәп-хисап белән теләгем шул, советка хәләл бүләгем шул. Тормады бүтән сүз озайтып. Дүрт олауны куйды озатып. Игенчедән советка алтын бодай, Чемберлинга ярыйсы җавап болай. Әтиләренең асыл кеше булуын малайларга Хафиз сөйләде. Озынлыгын юлның, март суыгын оныттырырга бик теләде. Белмәде, сүзләренең бәгырьләрне көйдереп алуын, күрмәде, зур коңгырт күзләрдән яшьләр тамуын. Алар үткән юлда эз калды, яшьләр тамган урында кар янды. Кар янды, ә малайлар түзде, әйтте Зиннәт. Әтинең кара пичәте килде. Эх, юатасы иде шул ике баланы, ныгымаган иңгә төшкән хәсрәт тавы. Нужа йөге имгәтмәсме аларны? Рюкзакта командир паёгы, сохари, шикәре дә бар. Биреп калдыр, Хафиз, син аны, бир, сөенсен балалар. Малайлар, менә сезгә азрак күчтәнәч, ягез, тартынмагыз, алыгыз. Бик ярата иде бит сезне укытучы Хафиз абыегыз. Рәхмәт, Хафиз абый! Әй, ул чакта уйламадык шулай дияргә. Бик ачыккан идек, бик ашыккан идек өйләргә. Әйтелмичә калган рәхмәтләрне күңелемдә саклап йөредем. Синең белән кышкы юлдан үткән, салкын карга кайнар яшен түккән солдат паёгыннан авыз иткән малайларның берсе мин идем. Хәтеремдә, эре-эре атлап караңгыга кереп югалдың. Газаплы булгандыр, әрнүле булгандыр уйларың. Эх, дөнья. Юатырга була берәүне күкрәгеңә кысып, ә меңнәрне? Булмый барын да кочып. Моның өчен кирәк киң колач, киң күкрәк, җиңү! Син кирәк! Бары син кирәк! Узган гомер, хыял диңгезе. Ун көн сагынып кайткан кешегә, гүя, өндә күргән төш кенә. Төштә. Йокымсырап яткан урамнар, аларда көрт өйгән бураннар, үр буена сибелгән йортлар, туңган тәрәзәләрдә тонык утлар, туганнарның олы сөенече, куанычтан җылынган өй эче, ярты савыт тапкан Каюм абый, Энең кайткач, төшерсәң дә ярый, ун көн! Яудан кайткан кешегә тыныч төндә күргән төш кенә. Төштә. Устав кушуынча солдатка барып кайту военкоматка, тәмле печән исе чанада, бер исерткеч булды аңарга. Узган гомер хыял диңгезе. Чума-чума шунда ул йөзде. Истә. Педучилищены бетергәч, военкомат аны чакырды. Эх, очучы булам! дигәндә, күз врачы гына батырды. Гарьлегеңнән шартлап үләрсең. Тапкан бит әй нәрсә диясен. Үзең, имеш, егет, алып батыр кебек. Бассаң бакыр изәрлек, суксан тимер өзәрлек. Тик күзеңдә агың бар. Авиациягә андыйлар бармыйлар. Бик үчекте Хафиз, үч итте. Барып Мәскәвенә үк җитте. Анда да комиссия шул ук борчакны сибә. Күзендә бар агы, авиациягә бармый. Хафиз күндермәкче, иң якын бер дусын, Танымый күз врачы, минем урынга кер син! Тегесе дә шүрләде, кермәде. Башкала да бирмәде аңа канатны. Энә очы кадәр күз агы өметләрен каралтты. Хуш инде, зәңгәр киңлек, булмады синдә гизеп. Мин йөрмәкче идем бит, болытларыңны сөзеп, Эх, карлыгачлар, сез нинди бәхетле! Кояш нурларында йөзәсез, ә мин күтәрелә алмадым. Сез үкенеч хисен беләмсез? Беләсезме кыйгач канатларым биеклекне ничек яратканын? Җирдә үзем, һавада күзем, Тик бирмиләр канат, кайдан эзлим? Тукта, болай кайгырма син, борының салынмасын. Әйдә, дускай, артиллериягә! Комиссия була иртәгә! Ә бу зәхмәтле күзем? Анысын җайлармын үзем. Бер дусты чыннан да җайлады, зур профессорны алдады. Хафизның кәгазе белән кереп, Годин сүзен чыкты эләктереп. Ике ахирәт китте бергә, Сугыш алласын биетергә. Утка да бергә керделәр, Чыкканда юк иде берсе. Ул калды, калды бик еракта. Туганнар кабере адресы. Ун көн санап торган кешегә бер ятып, бер күргән төш кенә. Төштә. Җамал абзый җиз мыек, Зиләйлүк көенә сызгырып, үгез камытлары әмәлли, Хафиз кереп аны сәламли. Атлар генералы, Җамал абзый, рөхсәт итәсеңме керергә? Өлкән лейтенант Фәттахетдинов килде сиңа рапорт бирергә. Карт солдат үзе дә төз басып, честь бирде лейтенантка. Рөхсәт итәм һәм боерам, шагом марш түр якка! Самовар гөжләде табында, чемердәп утырды балы да, карт солдат бик тәмләп сөйләде. Аңлашты, сорашты барында. Билләхи, бу герман дигәнең афәте булды ла дөньяның! Җай табып, балакай, ничек тә муенын сындырыгыз сез аның! Сизәмсең, лейтенант, фашистка үч-нәфрәт ташуың күңелдә. Ышаныч тик сездә, егетләр, ил сүзе якташың телендә. Анда, дим, зерә авырдыр. Җиңел түгел дә бит, сөйрибез. Берүк бирешмәгез германга, берүк җиңә генә күрегез. Арынырга авыр уйлардан бер тустаган балны кәккәчтен, Җамал абзый искә төшерде кетәклекне, җәдә бәхәсен. Әй, кирәк соң истә тотарга, бер елдан соң җәдә чотарга. Күз алдына Хафиз китерде биш ел элек булган бер көнне. Сабан туе гөрли болында, көрәшчеләр мәйдан түрендә. Бил бирмәс егетләр алыша, авыл белән авыл ярыша. Сыртына сал, әйдә, пожарны! Салмый торсын! Әйтерең бармы? Хафиз чират көтә чыгарга, үзенең дә көчен сынарга. Вакыт! Җамал абзый кычкыра. Бумы? Элеп кенә очыра! Күрсәт, Хафиз, өч күл куәтен! Семочкалар борын чимәсен! Чөй үзләрен! Кәбәй, баксана, өч күл бытбылдыгын мактана. Ике егет мәйдан урыйлар, көчне, әмәлләрен сыйныйлар. Урадылар алар бик озак, бер мәл җитте, куйды җир зыңлап. Җамал абзый мыек сыпырды, күр янәсе, ничек очырды! Картның күңеле булды ахры. Хафиз, Сабан туе батыры. Бәйрәм аксакалы егеткә бик олылап бирде бүләкне. Шыгырдаган хром итекләр, украинча чиккән күлмәкне. Ай-һай, Җамал абзый, шул чакта Хафиз янындасың, ник тордың? Бүләкләрне сиңа бирде ул. Алуың булды. Җәдәш! Оттырдың! Салдырдың да атың башыннан чуклы муенсалы йөгәнне, әйттең ишеттереп барысына. Авызлыкла, мин карт юләрне! Ун көн! Үткән белән бүгенге тыгыз булып бергә үрелде. Хәзергенең кайгы-хәсрәте узган шатлыкларга төренде. Ун көн! Үтте-китте, үтте-китте дип, тәгәрмәчләр җырлап баралар. Тик күңелдән бер дә китми бит сугыш уйнап калган малайлар. Зарланалар хәтта олылар, ачы суык каба сулышка. Ә боларның кызыл гаскәре немец белән ярсып сугыша. Җыелганнар бөтен батырлар, Чапай да бар монда, Щорс та. Кардан әвәләнгән фрицның башын өзә агач кылычлар. Карап торды Хафиз. Кызык шул. Кар солдатлар белән булашу. Тик күрмәгез, әй, шукнаяннар, беркайчан да чын. Зур сугышны. Ун көн! Үтте китте, үтте китте дип тәгәрмәчләр җырлап баралар. Җанга якын туган як белән ерагая һаман аралар. Ераклаша туган яклардан, якынлаша корыч калага. Анда таңнар атмый кызарып. Сугыш сөременнән карала. Анда Идел тулып су түгел, кан ага. Кеше сугышта да кеше. Землянка, солдатлар ял итә, ә Хафиз утыра уйланып. Сугышта йокы да газаплы, уяна кешеләр шомланып. Төштә дә һөҗүмне күрәме, саташа бер солдат. Танклар! Борчыма, тик ят! дип егетнең башына шинелен каплыйлар. Атналар буена йокысыз беткәннәр миңгерәп, исереп, бомбага бирешмәс землянка төшәр күк гырлаудан ишелеп. Солдатның түшәге җир идән, шинеле юрган да, мендәр дә. Хафизның талчыккан йөзендә сукыр ут шәүләсе тирбәлә. Кайдыр еракка төбәлгән күзләре зур булып ачылган, аларда гайрәт тә, ярсу да, дөньяга үпкә дә бар сыман. Уйлары сугыштан китә дә кайталар кабат шул ноктага. Беләсеңме, дөнья, син үзең, киләчәккә барыр поездың Сталинград янында туктаган, фашистлар аның рельсларын шартлата. Без аңа яңа юл салабыз, йөрәкләрне шпал итеп тезәбез, түзәбез. Карагыз, Сталинград, зур янгын. Шәүләсе ил күгендә, планета күгендә. Сталинград, дәһшәтле сугыш. Бәрелешә үлем белән тормыш, бәрелеш үзәге, Иделдә. Сталинград, баррикадалар! Таштан түгел алар. Таш монда көл. Корычтан да, тимердән дә түгел, корыч монда шартлап сына, тимер эри. Баррикадалар тере. Солдат йөрәгенең ныклыгыннан, мәхәббәт һәм нәфрәт бетоныннан корылган алар. Сталинградта баррикадалар. Бүген ике дөньяның чиген эзлисе юк башка урыннан, уза ул моннан. Баррикадалар кырыннан. Чик, монда! Аның як-ягында миллионлаган ике армия, ике фәлсәфә, ике идея, ике дөнья бер җир шарында. Берсе без. Владимирлар, Хафизлар, Рубиннар, Иваннар. Без кеше булып туганнар, кеше булып тормыш корганнар. Шулай яшәргә дә телибез, үлемне буып йөрибез. Кешелекне яклыйбыз, намус саклыйбыз. Безгә юлдаш гуманлык, гаделлек, туганлык. Икенчесе, Ганслар. Францлар, фрицлар, Йоһаннар! Болар да кеше булып туганнар, тик аларга кеше булырга бирмәгәннәр! Свастикалы бикләүгә биләгәннәр, свастикалы бишеккә яткырганнар, свастикалы имезлек каптырганнар, сукыр эчәктәй кисеп алганнар кешелек хисләрен. Алар урынына салганнар свастика кисәген. Болар планетаны тарсыналар, кешелек җилкәсенә свастикалы ияр салырга, менеп атланырга талпыналар. Боларга артык йөк гуманлык, рухи чүп, гаделлек, туганлык. Һәр хезмәтнең үз ләззәте була, белми икән моны кем генә. Сандалларда корыч чыңлаганда, тимерченең күңеле сөенә. Сабан сөрсәң, үзең урыр җирдә, Буразналар калса күпереп, Шундый ләззәт туа күңелеңдә, Шатлыкларның чиге юк кебек. Фашист белми мондый куанычны, Ләззәт аңа асу, үтерү! Ул башлады канлы бу сугышны, Безнең өстә аны бетерү! Хезмәтләрне шуңа үзгәрттек без. Игенче дә солдат, шахтер да. Тавык та суймаган егетләрне Әйләндерде сугыш батырга! Усалландык, хәтәр усалландык. Чыныктырды сугыш йөрәкне. Шәфкатьсезгә 100 кат шәфкатьсезлек күрсәтергә безне өйрәтте. Яшь капитан землянкада яткан солдатларын күздән кичерде һәм уйларын шигъри юллар итеп блокнот битенә күчерде. Олы җанлы гади кешеләрнең нәфрәтенә немец юлыктың. Ничек өтеп, ничек пешергәнен син күрерсең әле бу утның. Җир өстендә ул куырыр сине, җир астында көлгә калдырыр, күккә менсәң, орыр үч яшене, суга чумсаң, суда яндырыр. Шул шәфкатьле җаннар нәфрәтеннән патша тәхетләре көл булды һәм шуларның мәхәббәте белән көл өстендә Рәсәй гөл булды. Тамырлары аның йөрәкләрдә, чәчәкләре безнең күзләрдә. Күкрәкләрне пуля тишсә тишәр, бирмәбез ул гөлне өзәргә. Сталинград, Россия! Сталинград, артерия! Ул йөрәге аңа кан бирә. Тәтесә монда фашист, сиңа. Тәтер иң күбе өч аршын җир генә. Менә шул, Доннерветтер. Башка чара юктыр, Ясиныңны Катюшалар укыр, кәгазь өстендә карандаш. Уйлар киләбен сүтә. Иптәш капитан, сезне атакай үзе көтә. Генерал карандашы картада кара түгәрәк сызды. Карагыз, капитан! Бу иң хәтәр урын! Басаргино разъезды. Монда фашистларның иң чаялары, Үле баш дивизиясе. Хәзер үк эшкә тотынып, шуларны изәсең. Җир белән тигезлә үзләрен, кызганма утны! Приказ ачык, иптәш генерал, өздермәбез фронтны. Огонь! Йөзләгән авызда бер генә команда. Сталинград янында дала да, янмаган бер уч туфрак та калмаган, аумаган әрем дә юк. Сугыш барын да өзгән, изгән, таптаган. Әйтерсең бу җирдә калмаган берни дә, көн дә юк, төн дә юк, таң да юк. Алда ут, артта ут, янда ут, башка берни юк. Калган тик дала киңлегендә кышкы суыкның зәһәре, берни юк. Бар солдат һәм аның күңелендә фашистка ләгънәте, каһәре. Бар афәт, бар һәлакәт, өзлексез гарасат. Снаряд, миналар, ярчыклар, пулялар, бомбалар. Бар штаб, штабта телефон, трубкада тавыш. Бишенче атака! Кайтырбыз. Бу, Хафиз авазы үз эченнән килә. Сугышның эссе сулышы трубкадан да бөркелә. Шартлау гөрселдәүдән микрофоннар зыңлый, штаб ут эченнән капитанны тыңлый. Пантералар яна, үрмәли пехота, сыйлыйбыз фашистны! Хәзергә эш ходта! Сугышта һәр минут, озын гомер кебек, телефоннар зыңлый, хәбәр тора килеп. Сирень, сирень, сирень! Трубкада тавыш. Тавыш түгел, сагыш, кайгы шулай чыңлый. Татар егете сөйли, Россия тыңлый. Приказны үтибез. Югалтулар бик зур. Соңгы сулышкача без торырга әзер. Җиргә төн килде, тынлык килмәде. Сугыш үкерде, сугыш гүләде, Җиргә төн килде, төн ялкын сулады, Төн чәчте үлем, чәчкәнен җыймады. Кыр телефоны штабта Хафиз хәбәр итә. Унау гына калдык, снарядлар бетә. Түзегез, иптәш капитан, түзегез, Фәттахетдинов! Ярдәмгә ашыга гвардия, таңгача җитәр килеп, ә сугыш көтми таңны, немец үрмәли тагы. Соңгы сугыш. Алар унау иде. Ун кеше. Бергә үскән ун имән төсле. Ун имәнгә давыл каныкты, давыл булып дошман калыкты. Ничек кенә килеп сугылмый, юк, сыгылмый имән, сыгылмый! Үкерешеп килде танкалар. Әйтте Хафиз. Ганин, каршы ал. Огонь! Пушка, 76-лы, чүкеп кенә алды танкны. Ышанычлы, диде капитан. Огонь! Көлләр очсын фашисттан. Тагын бер пантера кабынды. Аһа! Пехота да абынды. Юк, үтмәкче кинәт сикереп. Каршыларбыз шундый иттереп. Сәгыйтов, пулемет алыгыз! Уң канатны тизрәк ябыгыз! Савченко! Мин, иптәш капитан! Бер пулемет сул флангтан! Мирзалиев, сезгә миномет, ансамбльдә шәбрәк була ут! Огонь! Огонь! 76-лы сөрлектерде тагын танкыны. Бик якында миңа ярылды. Хәтәр иде ярчык яңгыры. Шуңа гаҗәпләнгән төс белән Ганин ауды җиргә йөзтүбән. Икенче тупчы да егылды. Хафиз туп янына ыргылды. Минометка тупны төбәде, ирешсен фрицка бүләге! Осколочный белән корырга, пехотага каршы торырга. Огонь! Флангларда пулемет, ә уртада пушка, миномет. Калкып кына чыга пехота, кырып кына сала бердәм ут. Унау иде алар, ун кеше. Бергә үскән ун имән төсле. Сыгылмыйча икесе ауды. Сыгылмаска сигезе калды. Давыл ничек кенә сугылмый. Сигез имән сынмый, сыгылмый. Сигез имән утыра тамырда, дошман тели йолкып алырга. Җирдән якын килә алмаган, фашист ябырылды һавадан. Бомба яуды. Бомба шартлады. Тирә-юньне тузан каплады. Үлем йөрде тузан эчендә, очрата алмады берсен дә. Сигез имән һаман утырды, сигез солдат һаман нык торды. Бомбовозлар күздән югалды. Дошман пехотасы кузгалды. Огонь! Флангларда пулемет, ә уртада пушка, миномет. Калкып кына чыга пехота, кырып кына сала бердәм ут. Минометка төште снаряд. Ауды Мирзалиев. Ир, солдат. Унау иде алар. Ун кеше. Аумый калды бары җидесе. Күңеле сызып, әрнеп йөрәге, Хафиз тагын тупны төбәде. Бигрәк читен, 76-лым, соңгы снарядны атуы. Сәгыйтов үрмәли флангтан. Патрон! Патрон бетте, капитан! Савченко да бәйли ярасын. Эләктерде! Әй, мәт якасын! Хәер була әле түзеп. Гитлерның бугазын өзеп. Әйтте берсе ачуланып. Утырма чәй, кыланып! Снаряд юк, патрон бетте. Гитлер инде сиңа түтү. Снарядлар юкмы? Төкер! Биреп торыр безгә Гитлер. Капитан, туды бер фикер. Үрмәләсәк 300 метр, тора немец пантерасы. Пулеметы тубы төзек, борып кына бит куясы. Бирсәң әгәр фатыйхаңны, кочып үпте Хафиз аны. Шалаев, өчәү каласыз. Каплар өчен аткаларсыз. Җитә калсак безнең эздән, шуышырсыз өчегез дә. Дүрт солдат җиргә сырышып, китте түш белән шуышып. 300 метр. Якын ара. Тик ут ерып барсаң ерак. 300 метр 300 үлем, ә солдатта тик бер йөрәк. Шуышып өч солдат бара, якынлаша Пантерага. Бүлмәкчедер Хафиз юлын, Ук диеп яндырды кулын. Елан түгел, фашист чакты, Яра бәйләп торыр чакмы, Ашыктылар, шуыштылар Немецлардан ышык якка. Танк өстендә үле фашист, Бәбәкләрен терәп каткан. Савченко сөйрәп төшерде. Төш! Төшә торган төштер бу! Үзе шундук люкка чумды. Артиллерист-танкист булды. Артыннан ук Хафиз керде. Тәмугтан сон оҗмах! Ә икесе тышта калды, танк астында урын алды. Фрицларга таба борып, пулеметын куйды корып. Савченко кемнән сорасын? Башняны ничек борасы? Хафиз моның җаен тапты, ниндидер төймәгә басты. Башня, гүзелди-зырылдый, немецка каршы борылды. Шуны гына көткән кебек, фашист чыкты күтәрелеп. Сабыр ит, якташ, атмый тор! Син дә ашыкма, Савченко, бүлдермәгез, үкерсеннәр, килсеннәр, якын килсеннәр! Хафиз күзли алдан килүчене. Офицердыр, бутый кулларын. Год минус! ди торгандыр әле. Ах, Аллаңның кара иманы! Ут, Савченко! Кистер әйдә, якташ! Пулеметлар ялкын сулады, кургаш яңгыр фашистларны бермәл биетте дә җиргә сылады. Яшь капитан шуны гына көткән. Эшкә җикте танк пушкасын. Күпме фашист монда! Цепь буенча немец снаряды чутласын. Огонь! Огонь! Немец танкасында Хафизның тавышы яңгырый. Фашист снарядын! Фашистларга! Туп уйната үлем давылын. Улап бара немец снаряды. Фашистларның башын санарга. Туфрак белән аралашып оча шинель кисәкләре һавага. Огонь! Шул бер сүзгә капитан сала бөтен нәфрәт көчен. Огонь! Сталинград диварында ауган испан улы Рубин өчен. Огонь! Огонь! Җиргә сеңгән дулкын кире сугылырга ымсына. Савченко ярсыган. Качаргамы? Җәһәннәмгә генә юл сиңа! Гашеткага баса ачу белән немец пулеметы үкерә. Окобына кайтып җитми фашист борыны белән җиргә төртелә. Һава! Сөрән салды Сәгыйтов. Бомба гөрселдәде якында. Йодрык-йодрык корыч ярчыклар шыкырдады бәрелеп танкыга. Ни бар анда? Аскы люк аша Сәгыйтовка Хафиз карады. Бомбовозлар өстә, капитан! Снарядлар, малай, бар әле! Үз эшендә булды артиллерист. Уңга-сулга борып башняны, цепь өстенә снарядлар сипте. Өзгәләде, чөйде, актарды. Снарядтан качып йөгергәннәр уттан чыгып керде ялкынга, Сәгыйтовның пулеметы кисте, ут яудырып алар артыннан. Шалаев та ике дусты белән килеп җитте танк янына. Әкияттәге кебек җиде егет җыелдылар бергә бары да. Дошманының соңгы снарядын дошманына төбәп атты да, Атакага! диде яшь капитан, чыгып җитү белән танкыдан. Атакага, дуслар! Җиде егет. Траншеяга бәреп керделәр. Граната юлны ачып барды. Посып утырганнар түнделәр. Алга! диде Хафиз, автоматтан колга офицерны кистереп. Янына ук төште граната, ул өлгерде читкә сикереп. Сугышчыңны сакла, әй, туган җир, Ятты улың сиңа сыенып. Граната ярчыклары очты, Баш очында гына сызгырып. Бер иңбашын нидер куырып алды, Кан саркыды шинель җиңенә. Ул сикереп торды, атлар өчен, Җитәр өчен якын җиңүгә. Талпынуы булды, менә хәзер Очып китәр бөркет шикелле. Фашист снайперы төбәп атты. Бөркет канатлары киселде. Әй, соңгы очкыны гомернең, Сабыр ит, сүнми тор инде! Яралы яшь бөркет яралы җиренең Туфрагын үбәргә өлгерсен. Карасын соңгы кат, ул күреп туймаган, Туярга күпме соң яшәде? Атласын бер адым, ул йөреп туймаган, Гомере бит бик кыска яшендәй яшьнәде. Бер мәлгә аңына килде дә, Кысты ул әрнегән ярасын. Тоташ ут җайраган далага Еракка төбәде карашын. Зур коңгырт күзләрдә чагылды Кызарган офыклар киңлеге. Яктылык гөлт итеп кабынды. Һәм әкрен, бик әкрен сүрелде. Үрмәләп узды ул бер адым һәм тынды. Туң җирне йомарлап, Туган җир, түшәге син аның, Кышкы җил, аңа ак юрган яп. Беркем дә белмәде, беркем дә сизмәде, Сизде тик, белде тик җир үзе. Бу татар егете. Биреп җан җылысын күпмедер җылытты, сугышлар имгәткән, җәрәхәт иңрәткән җир йөзен күрде җир офыкта. Кызыллык артканын өстәлде шәфәкъкә батырның ал каны. Ишетте җир аның, авызы тынмады. Гвардия урасы даланы буйлады. Күрмәде. Ишетмәде капитан, дусларының килеп җиткәнен, белми китте җирдән. Ун егете белән батальонны тар-мар иткәнен. Кул күтәртеп шуның калдыкларын әсирлеккә алып киткәндә, үз яныннан гвардеецлар байракларын иеп үткәндә. Ачык күзен ераклыкка төбәп, тыныч кына ята иде ул. Соңгы тапкыр карыйм, дигәндер шул. Киңлекне бик ярата иде ул. Кан укмашкан чәчен җил тараткан, туган яктан искән җилләрдер. Җил авазы аның колагына ана моңы булып кергәндер. Хуш, дөнья! дип әйтеп өлгермәстән, егылганда солдат сугышта, хыялында йөрткән иң газизен ишеткәндер актык сулышта. Борынгыдан килгән гадәт инде, бәхиллеген ана биргәндер. Җир астында яткан анаң бәхил, мең-мең бәхил улым, дигәндер. Куркаклыкның күләгәсе шомлы, нәсел нисбәтеңне каралта, ә батырлык кояш кебек нурлы, яктылыгың илгә тарата. Ата-бабаларның ил алдында йөз аклыгың яуда расладың. Батыр үлем белән нурландырдың син аларның кабер ташларын. Дуслар кулы җирдән күтәргәндә капитанның җансыз гәүдәсен, кабатлады солдат илгә антын һәм генерал иде чал башын. Бөркетләрем! диде чал генерал, тавышында корыч чыңлады. Яу кырында үзегез сүнсәгез дә, алмаз кылычыгыз сынмады! Күтәрделәр. Җир уелып калды. Егылганда уеп аугандыр. Онытмасын моны беркем, диеп, планетага тамга салгандыр. Сугыш бетәр. Окоп өсләрендә гөлләр үсәр. Җитәр ул чаклар. Ә ул өзмәс, тамырында шиңәр. Ул өзәсе күпме чәчәкләр. Исемен дә белми, ниндидер кыз аның турында да уйланыр. Уйланыр да парын бүре буган, дуадак каз кебек моңланыр. Батыр егылган төш уелып калды, ә күмелгән төше калкулык. Дан көйрәгедәй янды йөрәк, мәңгелек ут калды яктырып. Җир әйләнә, җирдә мәңгелек ут. Калкулык һәм уем бар әнә. Йолдызларга сөйләп сугыш зарын, Тамгалы җир шары әйләнә. Җир әйләнә күкрәгенә җыеп, Күптән сүнгән йолдыз нурларын. Ватан саклый, мәңгелек ут итеп, Узган яуда үлгән ир данын.